Netflix сериалы. Минем шәһәрдә уенны башаяк дип атыйлар. Ул шулай аталган, чөнки аны башаякка ошаган кырда уйныйлар. Уен кагыйдәләре гади. Балалар ике төркемгә бүленә: һөҗүмчеләр һәм яклаучылар. Яклаучылар кыр чигендә ике аякта хәрәкәт итә. Ә һөҗүмчеләр аның тышында бер аякта гына сикерә ала. Кара, әниең. Ләкин һөҗүмче башаяктанын кичкән сызык буенча яклауны үтсә, ул ике аякта йөрергә хукук ала. Мин тикшерүче. Нигәдер андый уенчыны без тикшерүче дип атый идек. Соңгы сугышка әзерләнгән чакта һөҗүмчеләр кырның башында җыелырга тиеш. Алга. Җиңү өчен һөҗүмчеләр башаяк башындагы кечкенә кырга аяк белән басарга тиеш. Әгәр яклаучы сине башаяктан этеп чыгарса, син үләсең. Нәкъ шулай. Үләсең. Җиңдем. Җиңдем. Башына баскач, син җиңдем дип кычкырасың. Ул мизгелдә син үзеңне бөтен дөньяның хуҗасы итеп тоясың. Син бәхетле буласың. Башаяк уены. Беренче бүлек: ашыккан, ашта пешкән.